Эфирда юрист кәңәштәре рубрикаһы студия қонағы Башқұртстанның адвокаттар коллегиясы адвокаты Рәмил Урманшиннан тамашасылардың хат һорауларына яуап эзләбез. Хәйрле иртә, Рәмил. Һаумагыз. Хәйрле иртә, Рәмил, һине студиялы күрүгә шатбыз. Шулай итеп, тамашасыларыбыздан беренче һорау. Элекке ирем 2 балаһына рәсми эш хакының 33% алимент итеп түләй. Көптән түгел милекте бүлү буенча судта ул банк карталарының күсермәләрен выписканы инде руслап әйткәндә судка күрһәтте. Улар буенча уның рәсми булмаган килемдәре күп булуы асыкланды. Минең һорау: мен алиментты күбәйтү турында гариза менән судка мөрәҗәгать итә аламмы һәм алдагы түләнгән алиментларга яңадан исәпләү перерасчет була инде, буласакмы? Әлбәттә, бындай осракта перерасчет дигәндә алиментты яңадан һанату үтәтелә бит инде. Судка мөрәҗәгать итмәйләр кешеләр. Турынса федераль служба приставтарға барга тиештәр. Монда инде һәрбер исполнительный производствога үненә бер пристав бирелә бит инде. Һәм дә инде үдегез гариза менән приставка мөрәҗәгать итәгез дә, һәм инде ул һезгә перерасчет эшләп бирә. Әмма ләкин монда менә безнең гаилә кодексына күз һалхак 2-1 статья һәм 2-3 статьялар буның турында игълан ителгән. Һәм дә инде һез алименты я әҙәйтергә, я күбәйтергә теләйегез икән, әлбиттә, монда инде суд ашагына эште хәл итеп була. Бу әйтәләр бит инде алименты в твердой денежной сумме дип. Шулай бит инде. Һәм дә инде һез бәлки үдегез дә беләһегездер, менә суд карарында я суд приказында һәр вакытта язылып китә. Онда бер кайсан да сумма язылмай. Күпме алимент атай кеше я әсәй кеше түләргә тиеш икән үденең балаһына. Монда язылган я өстән берилеше, я өстән 4тән берилеше языла бит инде. Һәм дә инде әлбиттә перерасчет суд приставтарына бара кирәк, алименттарды күбәйтергә я әҙәйтергә булһа, әлбиттә судка гына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Аңлашылды. Икенче сорауга күсәйек. Хәйрле иртә дип башлаган хатын сираттагы тамашасыбыз. Озон банктагы физик шәхес буларак аскан счетымды ябырга теләйм. Бер банктан реквизиттар буенча икенче банкка аксаларды күсерү вакытын көйләгән закон бармы дип һорарга теләйм дигән. Законы бар, бында инде яңлышмаган граждандар кодексының 259-сы я 258-сы статьяна күз һалхак, әлбиттә, монда әйтелгән инде кеше сынапта үзенең счетын бер банктан ябып, икенче банкка күчерер булһа, әлбиттә, гариза менән мөрәҗәгать итә ала. Һәм дә инде ундагы калган аксаларды югалтмак өчен, әлбиттә, һезгә 7 көн эчендә һезнең менә элекке банкка әйтәйем инде яңа банкка күчерергә тиеш. Әмма ләкин монда ла үзенең процедураһы бар. Шуның өчен һезгә тәүдә банкка мөрәҗәгать иткәс, һезгә банк барыбер тиз генә күчермәй, чөнки барыбер һезгә калдырырга тырыша бит инде үзенең клиенты дип әйтәйек, шулай итеп. Шуның өчен күчерер алдыннан гариза менән бараһыгыз да һезгә күчерәләр, әмма ләкин счет ареста булган хәлдә монда инде әлбиттә һезгә адвокаттарһыз, юристларһыз берничек тә эште хәл итеп булмаysак. Шуның өчен ярдәм кирәк булса. Аңлашылды. Килә һорауга күсәк, бик үнсәлекле һорау. Апайым кияүгә сыккан сакта Еднәвет апайымдың, тимәк безнең фамилияны алды. Берничә ел яшәгәч улар айырылды. Элекке Еднәгәшек икенчегә өйләнде һәм безнең фамилияны яңа кәләшенә катынына бирде. Бұл гаиләһе менән дә одак яшәмәне айырылышты. Әлеге мәлдә ул 3нче тапкыр өйләнгән һәм шул ук 3нче катыны ла безнең фамилияны йөрүтә. Безнең гаилә бұл хәлгә ризаһызлык белдерә. Суд аша элекке Еднәне һәм оның катындарын безнең фамилиянан баш тартырды талап итеп буламы? Әлбиттә, безнең 1997 елдан башлап 143 федераль закон эшләй. Об актах гражданского состояния дип атала. Һәм дә инде онда безгә әйтелеп китә, менә кеше никахка тиклем, я никахтан һуң фамилияны үзгәртә икән, айрылышты икән, барыбер нинди фамилияны һин теләйең, барыбер шул фамилияны калдыра алаң. Я никахтан һуң алынган фамилияны калдыраң, я үзеңнең теге девичья фамилия дип әйтәләр бит инде. Барыбер кайтарып була. Моның өчен кеше нисек үзе теләй, шуның өчен фамилияны калдыра алам. Нисектер айрылышкан хәлдә икенче кешегә әйтеп булмай инде. Үзеңнең фамилияңды үзгәрт дип. Бер нисек тә булмай улай. Ул һинең үзеңнең хукугың һәм үзең нинди фамилия менән теләйең, шуңа йөрәсәк. Рәмил, конкрет ошо соракта
не Ничек хәл эшләргә? итәргә? Барып һөйләшергә кирәкме? Барып һөйләшеп карайыгыз инде. Минем фамилиямды биртеп әйтәһең. Бердә булмаһа, ну нисек була? Бәлки ул кешегә һезнең фамилиягыз ныграк охшайдыр, үзенең фамилияны. Шулай була бит инде. Шуның өчен я үзенең фамилияһын, ну, неудачный дип әйтәләр бит инде. Шуның өчен нинди фамилия теләйң, шуны калдырам. Димәк, бында һәркемнең үзеннән тора дип әйтергә инде. Әлбиттә, Һөйләшергә әлбиттә. кирәк, алтын урталыкты табырга кирәк дип әйтер. Шулай. Аңлашылды. Киләһе һорау бик актуаль һорау дип әйтик. Быел байрам һәм ял көндәре 28 апрельдән 1 майга тиклем һәм 20 майдан 9 майга исәпләнә бит инде. Кемдер 5-кә 2 графигы буенча эшләй, уларга нисек түләнәсәге билдәле. Ә кемдер 2-гә 2 графигы буенча 12 сәгать эшләй. Икеләтә түләү тик 1 май һәм 9 май көндәре өчен генә буласакмы, хезмәт кодексы сектәрендә булдырысымы? Дөрес, чөнки хезмәт кодексының 112 статьяны без шулай игътибар итсәк, онда ял көндәре һәм байрам көндәре әлбиттә билдәләнгән һәм кайсан нинди эштә эшләһәң дә барыбер ял итәргә тиешең. Был һорауга килгәндә әлбиттә 1 һәм 9 майда кеше ял итәргә тиеш. Һез менә сменаларга эштә эшләйгез икән. Шәмбе һәм якшәмбе көнне элеккән хәлдә лә һезнең барыбер икеләтә бернисек тә түләнмәйсәк. Әлбиттә һезнең менә 1 һәм 9 майга эләкте икән эш көнегез. Нинди эштә эшләгәгез дә, онда ысынлапта һезгә эш бирүсегез икеләтә түләнергә тиеш һезнең зарплатагыз дип әйтәм. Эш хакы инде. Әлбиттә. Киләһе һорау бәлиғ булмаган балалар, 15-17 яшьтәгеләр, бәләкәй баланы балалар баксаһыннан алырга мөмкинме? Бәлки нотариуска расланган бер документ бардыр. Бындай һорауга килгәндә әлбиттә төрле сәбәпләре була. Нисек был шундый проблема булган сакта һәр вакытта ата-әсәләрнең балалар баксаһынан балалар алырга вакытлы етинкермәйдер инде. Шулай бит инде. Һәм дә инде доверенностька килгәндә, доверенность нәмәкә икән аңларга кирәк иң тәүдә. Һәм дә инде ышанычлы расланган документ дип әйтәйек ошоны. Һәм дә инде һәр вакытта баланы менә һезнең икенче олорак балаларга алырга теләй икән. Әлбиттә доверенность эшләп була. Монда инде һезгә паспорт кирәк буласак, монда хакына килгәндә яңлышмаһам 1100-дән башлана һәм дә 2000-га тиклем монда доверенность эшләп була. Әмма ләкин без бит инде ябайрак халык. Шуның өчен минем уйлавымча балалар баксаның директоры менән дә һөйләшеп була. Туралата. Я доверенностьты аксагызды йәлләйгез икән. Үдегез үдегезнең кулыгыз менән доверенность эшләйгез дә һезнең балагыз алай икән, бәләкәй балагызды. Шуның өчен монда я директорга шылтыратып мөрәҗәгать итеп була, менә шулай ситуацияны аңлатып әйтәм дә, я законлы рәвештә теләйгез икән, әлбиттә доверенность эшләргә туры киләсәк. Эште зурга ибәрмәй генә урында хәл итәргә була дип әйтәм. Әмма ләкин я аламаклан инде бала менән беремекә булып куйһа, я балалар бакса әлеге баягы яуаплы буласак, әлбиттә һезнең үдегезнең гаебегез аркаһында шулай эшләгән бит инде. Ә доверенность булган хәлдә монда ата-әсә гаепле буласак. Аңлашылды. Шул тиклем һораулар күп, Рәмил, бына тик вакыт сикле бит инде. Һуңгы һорауга кыскасы гына. Танышым 2 ел инде махсус хәрби операциялы уның ер участкаһына арест һалынган. Уга арестта алырга мөмкинлеге бар. Дигәндер, кемгә был һорауга мөрәҗәгать итәргә кирәк? Әлбиттә, мондай осракта һезгә федераль служба приставтарга мөрәҗәгать итәргә кирәк. Һезгә һәрбер хәрби операцияларга булган кешенең справка бирәләр бит инде, онда булганыгызның. Һәм дә инде семейная справка дип ябай телдә әйтәләр, подтверждение, менә ошо гаиләнән ошо кеше киткән дип күрһәтергә тиешегез. Әлбиттә, ошо справканы, 2 справканы тотып, приставтарга мөрәҗәгать итәгез һәм һезгә әлеге лә баягы әйтеп китәм, иң мөһиме, вакытлы сагына тукталып торасак, һезнең исполнительное производство. Күптәре уйлай бит инде, менә мин һәр махсус хәрби операцияны китәм дә, бөтенемекә минем югала, бөтенемекә юла. Юк. Исполнительное производство асылган хәлдә был туктатылып кына торасак. Һәм дә инде һез кайткан хәлдә кайттыгыз икән, контрактыгыз бетте икән, исполнительное производство ягынан башланып китә. Бана шулай ысынлап та законга таянып кына эш итәргә кирәк дип әңгәмәне тамамлайбыз. Студияда кунакта Башкортостандың адвокаттар коллегия адвокаты Рәмил Урманшин булды. Уңышлы көн һеҙгә.